Республикабыз театрларында артистлар жәйге ялға тарала. Кәрим Тинчурин исемендәге Тотар дәүләт драма һәм комедия театры үзенең 87-нче сезонын япты. Толырак хәбәрчеләребез язмасында. Узган ел театр сезоны гөрләп барган чорда пандемия бар эшкә аяк чалды. Ә быел 2 сезонның ябылышына Тинчуринлар аеруча әзерләнгән. Сезон җитди драмаларга, комедияларга бай булып, иҗат коллективы үзенең профессиональ дәрәҗәдә югары икәнлеген дәлилләде. Әлеге театрның йөзек кашы булган Исламия һәм Хәлил Мәхмүтовларның иҗат династиялары бик озын, дәвамлы булуы да билгеләп үтелде. Киләсе сезонда сау сәламәт булып, барыгызда яңа көчләр туплап, яңа рольләргә әзерләнеп, яңа эшкә әзерләнеп килсәгез иде. Татарстан Республикасы Кәрим Тинчурин исемендәге дәүләт театры үз дәрәҗәсен, югары дәрәҗәсен төшермәде һәм тагын да югарырак дәрәҗәгә иреште. Шуның өчен сезгә Мәдәният министрлыгы исеменнән бик зур рәхмәт белдерәм. Быелгы сезонда театр 5 премьера тәкъдим итте. Алар полиционер, сәйдәш йокысызлык, утка очкан күбәләктәй, шахмат, галәм-әгълам. Bütün spektaкльләр безнең төрле. Бу бик яхшы да. Беренчедән безгә төрле тамашачыны үзебезгә тартабыз һәм аларның ихтыяҗларын канәгатьләндерәбез. Һәм бик күңелле итеп без күптән теләгән егене менә беренче тапкыр шулай итеп сезонны ябабыз. Бик үзенчәлекле, җылы, дустана мөнәсәбәт хөкем сөрде бүгенге бәйрәмдә. Хезмәтләренә күрә хөрмәтләүдә зурдан. Бер генә артист, театр хезмәткәре дә бүләксез калмады. Хезмәттәшләренең бер-берсе өчен ихластан шатлануы нур өстенә нур өстәде. Театр белән сезон дәвамында хезмәттәшлек иткән гаммәви чараларны да билгеләп үттеләр. Рәхмәт хатлары тапшырылды. Быелгы сезон яңалыкларга аеруча бай иде. Нәзир спектаклендә катнашкан артистларга Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов махсус бүләк әзерләгән. Мин шаккаттым, гашык булдым бу театрга, бу әсәргә. Үземнән ияртеп бик күп дусларымны алып килдем. Килегез, карагыз, күргезсезме, күргә тиешсез дип. Һәм инде менә шундый бер кичкенә генә рәхмәт йөзеннән бер премия үләп чыгардым инде. Тинчурин театрында үземә иң ошаган тамаша, спектакль ул Нәзир спектакле һәм аның анда уйнаган артистлар берсеннән берсе шәп, Рөстәм, Ирек, Гөлчәчәк, Зөлфия. 87-нче сезон республикабызның театр тормышында якты эз калдырып, тамашачылар йөрәгендә урын алып, мәдәни елъязмага язылып, тарих битләренә күчте. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.